Кыр бәйрәмендә августлылар ноутил технологиясы белән авыл хуҗалыгы культураларын шәшү һәм үстерү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Бу технология ярдәмендә грунт безнең өчен гадәти ысул белән эшкәртелми, ә үсемлек культураларының вакланган калдыклары белән каплана. Авыл хуҗалыгы культураларының сортлары һәм гибридларын үстереп сынау киң мәйданда җәелдерелгән демо басуларда үткәрелә. Агрофирма белгечләре кунакларга арпа, арыш, кукуруз, борчак, рапс сортларын үстереп тәрбияләү барышында шәшүлекләрне саклау, кырткычлардан агулау, ноутил технологиясын куллану турында сөйләде. Бу Татарстан өчен яңалык булмаса да, әле бик монда теге киң таралган технология түгел. Күп кеше алай булдырып булмый, дөрес түгел ул дип әйтүчеләр бар. Но менә монда килгәч инде алар үз күзләре белән күрәләр, что технология эшли, икмәк үсә һәм инде тавыш китереп, аның иң кыйммәте ул тавыш китерерлек итеп үсә. Чыннан да, үсемлек культураларын сынаулар күләме хөрмәткә лаек. Сыра ясау өчен кулланылучы арпа сортлары зур кызыксыну уятты. Басу уртасына кереп, бөртекләрне җентекләп өйрәнүчеләр шактый булды кунаклар арасында. Соңгы арада Россия аграрийлары рапс культурасына өстенлек бирә башлаган. На данных демо-полях представлены наши семена ярового рапса. Здесь представлено 6 наших новинок ярового рапса, и мы рассказываем людям о наших преимуществах. И в частности рассказываем вообще о культуре земледелия, которая необходима, которая определяет рапс. Вот, рассказываем про его потребности, про его критические фазы. В таком живом общении целый день общаемся, учим людей. Эксперименталь мәйданчык янәшәсендә дилер компанияләре белән берлектә агрофирма басуларында кулланылучы күп төрле техника чараларыннан күргәзмә тәкъдим ителде. Россия аграрийлары заманча яңа авыл хуҗалыгы техникасының югары җитештерүчәнле икәненә инанып, ашлык үстерүдә кулланырлар дип ышанасы килә. Мин инде Август агротехнология буларак техника сатучы оешмага керәм. Менә без инде тоже монда карап китсәгез, минем артта бункер-перегрузчик, упаковка в рукава. Булар әле Татарстанда менә 2нче ел хәзер кулланышка кереп кенә бара. Һәм инде күп кеше без теге день поле Татарстанда да выставляться иттек. Инде шуннан соң безгә ышанып, август менә шулай эшли дигәч, алар ышанып сатып ала башладылар аларны. Интересуется любой уж техника, но интересно бюджет агрегат, который вносит жидкий газ в почву. Ну, также хоть ролланты, прессоподборщики, опрыскиватели, сеялки. Ну, любая техника интересна, потому что очень много нового представлено. Узнал о технике очень много. То есть о новой что-то не знал до этого, именно там по жаткам с плавающим столом, по посевным комплексам Баргот. Кыр бәйрәмендә Игенчелек академиясе проекты кысаларында укулар оештырылды. Казан дәүләт аграр университеты ректораты, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы вәкилләре республикабызның яшь аграрийлары өчен ашлыкны саклау, тукландыру, үсемлекләрне тәрбияләү буенча мастер-класслар күрсәтте. Без инде кыш көне укыту үткәргән идек. Августның примерында менә шу ничек иттереп тәрбияләргә кирәк, ашлыкларны нинди защита бирергә кирәк, нинди питание бирергә кирәк. Хәзер инде шуны үз күзләре белән күрергә монда чакырдык. Һәм көзгә тагын уборкага без шул кешеләрне бер тапкыр чакырабыз инде Мөслимдә. Аннан соң кыш көне тагын бер соңгы уку була да дипломнар тапшырачакбыз. Бәйрәмдә катнашучылар чараның югары профессиональ дәрәҗәдә оештырылуын билгеләп үтте. Август хуҗалык компаниясе белгечләренә тәҗрибә алышу өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Светлана Фазылова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.